Сәлемсіз құрметлі тамашашыларыбыз. Бүгін біздің Дүния студиясында қонақ бар. Ол барығызға да яқшы таныш, барығызды айратқан, хөрмәт еткән җырчыбыз, Татарстанның ат казанган артисты Гөлдәния Хәйруллина. Хәерле көн, Гөлдәния ханым. Хәерле көн, Гөлназ. Менә без сезнең белән беренче тапкыр очрашабыз. Дүния студиясында ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Сез бит инде 4 оныкның дәвәнисе диләрме, әби диләрме? Мин әби диләр. Үзебезчә. Үзебезчә. Татарча. Татарча. 4 онык, 4 малай, исемнәре кемнәр? Исемнәрен инде бик теге Лилияның тормышын бик нигә чыгармыйм. Әйе. Кирәк вакытта үзен чакыралар, үзе сөйләсен. Мин инде үзем турда сөйләргә килдем инде. Ачыламасагыз. Ярар. Ансы да бит инде сезнең тормыш, сезнең оныклар, сезнең бала, бердән бер кыз. Гөлдәния ханым, менә бүген көндә нинди эшләр белән шөгыльләнәсез? Иҗатыгыз ничек бара? Бүген көндә иҗатта, Аллага шөкер, эшләп торабыз. Иҗат итеп торабыз. Бәбиләр дә карыйбыз шуның арасында. Шуңа күрә барып кайтабыз Иракларга да. Менә әле күптән түгел Омск якларында булып кайттым. Лейсан ансамбленең 10 еллык юбилее иде. Бик күңелле булды. Төрле җирләрдән җыелганнар, бик солидно үтте дисәм дә дөрес булыр. Төмәннән дә, Казахстаннан да, тагын бик күп җирләрдән инде, Екатеринбурглардан бик күп килгәннәр. Шуңа күрә бик күңелле үтте. Әле һаман әле күңелдә саклана ул хисләр. Шул хатирәләр белән. Менә иҗат бит инде шундый бер кабынып китәргә була. Biraz yol итеп аларга да мөмкин. Ул бит инде иҗат кешесе шундый. Теге гел иҗат учагында гына янып булмый да торгандар. Сезгә менә иҗат учагында дөрләп янырга, сәхнәгә балкып чыгарга нәрсә ярдәм итә? Шулай инде ансы теге гел балкып торга, гел янып торга дип инде хәзер бит инде теге еллар да бара. Яшьләр үсәләр, популярлар чыга. Үз вакытында инде шулай армый-талмый эшләдек. Хәзер дә әле Аллага шөкер гел хәрәкәттә дип әйтәсем килә. Минем бит әле үземнең эшли торган урыным да бар Чаллыда. Шуңа күрә анда да өлгергә тырышам. Яңа җырлар эшләргә, аннан соң менә шулай Иракларга барып кайтырга да мин хәрәкәттә булсам, мин яшим дөресен генә әйткәндә. Ул яшәү өчен бер стимул инде шулай бит. Әлбәттә, ул теге хәзер инде гел акчага кырылган замана булса да, мин гел акча өчен генә яшәгән кешене аңлап бетермим. Һәм алай яшәмим дә дип әйтәсем килә. Миңа менә шушы иҗат, менә шушы тамашачылар, хәрәкәт, кайдыр барып кайту, очрашулар, менә шулар миңа Танып килеп дәрсәләр, сәхнәдә булмаган очракта да бит. Ул бит инде бер күңелгә ниндидер дәрт үстәп җибәрә. Менә шулар яшәтә инде, авырлыкларны җиңеп чыгарга да менә шулар булышты инде. Шуңа күрә әлхәмдүлилләх дибез инде. Моңаепта куям пайша гомернең узганына, эзләрем генә калалар юлларның тузанында, юлларның тузанында. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем, сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем. Күпме уйласаң да булмас мәңге яшәп дөньяда, сөенеп узарга ясын Ходай биргән юллардан, тормыш дигән юллардан. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем, сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел. Һаман да яшь күңелем. Гөлдәния ханым, менә сезнең бит инде бер тормыш икегә бүлгән. Рөстәмле тормыш һәм Рөстәмсез тормыш. Менә шул авырлыкны
Киртәне узып китәргә сезгә нәрсә ярдәм итте? Рөстәмсез тормышны башлап җибәрүгә. Ну, ул вакытта инде теге югалып калган вакытта булгандыр. Күпләр инде хәтта яңадан эшләп китүемә ышанмаган кешеләр дә күп булган, әйтүчеләр булды. Бетәр инде бу Гөлдания, бетәр инде дип әйткәч, ну, син молодец, җиңеп чыктың, алга таба тагы да яхшырак киттең дип әйтүчеләр дә күп. Шуңа күрә әлбәттә гаиләм инде, кызым Лилиям, туганнарым, аннан соң дусларым, тамашачылар инде менә шул күпмедер гомумән Рөстәм киткәч тә мин аның җырларына тотындым барларга. Китап чыгарырга дип җыр җыя башладым. Ул җырлар инде кайсы берәр куплет кына, кайсының кем авторы кем икәнен дә билгесез. Шулай булса да китапларны актара бик күп кенә җырларның җыйдык инде. Менә шул Алла бирса дип әйтәм инде хәзер. Бик күп сөйләдем дә, әйтергә дә курка башлаганым. Менә китап ниһаять әзер. Алла бирса, хәзер инде менә шушы көннәрне печатать итәргә инде илтеп бирәм, Аллаһы бирса дип торам инде. Ничә ел Рөстәм Хәйруллинның безнең арадан китеп барганы, бакыйлыкка күчкәне? Менә 15 ел була. Шуның кадәр вакыт узган. Бик тиз кичә генә кебек. Кичә генә кебек, әйе. Мин хәтерлим, сезнең парлап сәхнәгә чыгып басып, берегез үздереп җырлый, икенчегез үздереп уйный. Гаилә белән бер рәхәт бергә йөргәндә шулай бит инде. Шулай. Инде таяныч терәк һәр вакыт кырыеңда. Шулай. Ә менә кызыгызның үзегезнең юлга кирип киткәнгә, иҗатка кирип киткәнгә ничек карадыгыз? Берничек тә карамадык. Чөнки ул бердә җырларга теләге юк иде. Мин хәтерлим улай берне. Ул цирк номерларда күрсәтеп җөрде бит, әйбит. Аңа хәтләле мин Биеп. Эврика мәдәният үзәгенә чакырдылар да мине эшләргә. Шунда эшли башлагач, минем бенефисны үткәрергә булдылар. Шулай итеп, шул бенефиска безнең белән бер Илмира исемле кыз җырлап йөргәләгән иде инде, үзебезнең менә эштә эшләүче хатынның кызы. Шуннан соң инде безнең директорыбыз Гөлзада Ракиповна Лилияны инде сөйләшеп, инде җайлап, майлап инде сәхнәгә чыгарга бенефиста күндерде. Шулай итеп, шунда икесе дә җырладылар да, ярыша җырладылар инде. Шуннан соң ошап китте бугай миңа, җырлыйм әле дип җырлап йөрде инде. Аннан инде переходный возраст дигән булып җырлай башлады. Бер сәхнә үзенә тарта. Аның теге аннан менә шул нитеп инде ошатып, без бит цирк артистлар белән бик күп эшләдек. Шулардан кызыгып, ул цирковой студияга йөри башлады. Менә шунда 2 ел дигәндә, бу инде бик соң диләр инде укытучылары. Шулай булса да бик тырышты инде. 2 елда без беркемгә дә номер куйган юк дип, ул 2 елда номер куеп безнең белән чыгыш ясый башлады. Мин хәтерлим, менә улай берләрне бик яхшы хәтерлим. Шунда җырлады да инде цирк номерда эшләде. Аннан колон киносы чыкты да шушы биюләргә өйрәнде инде, восточный биюләргә. Менә шулай итеп, гел йөрттек инде, укыды да, эшләп башлады да. Җан тартмаса да кан тарта диләр бит инде, әйбит. Шул сәхнә инде әтисе сәхнәдә, әнисе сәхнәдә, ул бит инде башка һөнәр иясе булырга да аңа ни булгандыр? Булды инде, ул финанс икътисади институтка укырга керде бит ул. Кирсәм укырым инде дип. Шунда укыды инде, һәм шуны бетергәндә әтисенең бирмә мине беркемгә дә дигән Фәнис Яруллин шигыренә язылган җырын менә шунда ныклап инде яздырды да, менә шуннан яңадан җырлый башлады дип әйтәсем килә. Сәхнәгә кабат әйләнеп кайтты. Хәзер инде аерыла да алмый. Әйе, сәхнә аныкы инде ул, сәхнә аныкы. Гөлдания ханым, менә Гөлдания Хәйруллин әйтеп сәхнәдә таныткан җырны визит карточкагыз дип кайсы җырны саныйсыз? Ну, Бәллүр Шишмә инде Рөстәм язган җыр. Иң беренче бит 88 елда кассета яздырдык Рөстәмнең җырларыннан. Менә шунда Бәллүр Шишмә иде, ул вакытта исем язылуы юк инде ул. Кып-коры кассета, теге бернинди язусыз. Шуңа мине теге Башкортстаннан артистлар эзләп киләләр, Бәллүр Шишмә кая дип. Менә шуңа күрә ул вакытта исемем Бәллүр Шишмә иде. Аннан инде 93 елда тагын бер кассета яздырдык инде. Ул кассетаны без
Rizman Hakimovlar bilen o vaqtda bik köp gastrollarda yerdik birgelep Başkırstan yaklarında. Mine şunda olarның bik köp jırlарын alıp qaytqanıyım. Robert Demirbayevlar bilen tanışqanıyıq. Robert'ның jırlарын jeyip, mine şulay ondan soň ol vaqtda alarның jırlары bilen yazdırdık. Ol kaseta nyk popüler boldy indi. Şit dillerde de jırlatabız dep kileleri. Şoňa görä äli ol gil ortadan qalmy ýerileri bit indi kaseta satuşylar yazdyrga, videoga düşürge. Şulay köp satdylar da, ondan soň indi bir köp ýyllar ötgeç, tege studiyalar barlykka kildi bit. Bars Bars Media, Bars Media tugul ol. Tawuş mine şol kasetalar sata turgan studiya. Olar ýoňadan äli menden satyp aldylar, näşe ol kaseta bik köp ýyllar satyldy. Ol kasetini häzirden unutmaýlar äli. Ýazdyryp birseň diýler. Mine ilki jırlar özüge satlanganmadyr sende? Bar indiler bar. Tege plus varianty da minus varianty da indi. No minuslar ol wagtda bit gel tege tirileydi bit. Tawuşkana tugul, oýnap bit tuje. Tiriley oýnaydyk naprimoy sahnelerde. Şoňa görä köbisiniň indi şol tawuş bilen birge. No ondan soň yazdyrganlar indi bar indi, fonogrammalar da bar. No fonogrammalar indi ilkileri köbisi tege aktual qalmy indi, barbyr häzir özgerer. No şulay bolsa da bik aktual qalganlar da bar. Şulay indi. Emine sizge şu jırny, myňny, şu seretni kimden köçken diýip bilýsiz? No, äni bik matur jırlagan indi. Meňe tege awulda tege işraşgaş, şalda da işraşgaş tege opaýlar aýtalar. Äni şonda şiber, şonda matur giýinýdi, şonda matur jırlaýdy dep. Men indi ol kiçkene wagtlaryny hatyrlamym. No, ätide bizning Talýanda oýnap jırly turgan indi. Mine şolay ikisinden de köçkendir indi. No, siz bit sahnega ura ýollar bilen gelgen kişi mektepni bitirgeçde men jırlaým elip sahnega menip basyp uly sahnega kirip gitken kişi tugul bitsiz. Gama men jyrşy bolarga hyýallanmadym da, oýlamadym da. Mine şuşlay bir hazretke bargaç taşla jırlawaňy diýindi. Jırlama yaramy diýindi. Men aýtamçyk yaramy. Men Allah Taala üzi şoşy ýolga kitirip çygardy diýdim de, ýok diýip. Men aýtam şulay gel oýlaganym da ýok edi. Naşa ekrinep, nişikdir üzünden üzümne şulay baskyş mena şulay jyrşy bolup gitdim indi. Köpme ýollar, inde berge ötürgen. Ýazynyň süýü, şeşekleri, şimeşlerge eýlengen. Gönül suda ýogan, biraz gala tutamay. Yaratgan ýar bilen birge, uzgan ömür jel bolmay. Gönül suda ýogan, biraz gala tutamay. Yaratgan ýar bilen birge, uzgan ömür jel bolmay. Tarmışda türlüsü bola, barasynağını kürdük. Tik bir wagt ikebizde ýatlarga sir birmedik. Gönül suda ýogan, biraz gala tutamay. Yaratgan ýar bilen birge, uzgan ömür jel bolmay. Gönül suda ýogan, biraz gala tutamay. Yaratgan ýar bilen birge, uzgan ömür jel bolmay. Belki Rüstem'nin de niye nyk bolgandyr tege tesiri sahnega göterilüge. Rüstemge hatly bit indi men mena şol ıstanak ýanda Jırlap. jırlap turganda jigitler görüp mena şundan gitdi indi ol. Onda äli rusça jırly başladym vokal instrumental ansambl bilen. Ondan soň indi kızlar optyşyp gitdiler Lenin ismindägi medeniýet ýurtyna eýdel dip. Oy, meýtem men almaslar anda diýdi. Nişik almasınlar indi dip alyp düşdiler. Mena şulay ham indi şonda Raşit Sabirov degen bayançy oýnaýdy bizge. Ulakta bayangyna eýdeli. Indi. Jünnep mikrofonga da jırlagan ýok. Şonda indi on armiýa aldylar da
Rüstem keldi oynarga, менә шулай итеп, biz аның белән инде аралашып киттек. Иң беренче bir tanışım var ya, konservatoriyada эшләйди, ул хозяйственный эшәс буенча эшләйди инде. Әйдә ди, запись ясагыз дип инде. Иң беренче запись шул булды әле. Иртәнге 8-дә консерваториягә барып, Яздырып та кайттыгыз. bir kassета яздырдык. Ул вакытта әле теге үземнең җырлар дип әйтә алмыйм шул. Кеше җырлаган җырлар булды инде. Иртәнге 8-дә ул тавыш уянмый. Уянмый да бит әле. Әйе. Ну, уянган инде, шуны яздырдык. О, дип тегендә студияга йетләр. Bir бик ни җырчыдан да, о, оннан да яхшы синең дигән. Әйе. Диләр, менә шулай итеп. Иң беренче запись шул булды. Biz Türkiye'de vaqtda Sofiya Qarali degan җырны токмаклап, сезнең җырны куеп, мәш килеп билгәне тотарлар. Шул Бөгрөдилек дигән авылда булдык без, Әфәнде күпере Төркиягә татар авыллары инде булар. Менә шунда татарларның билгәннәрен хәтерлим әле мин. Ул җыр мәңгелек инде ул хәзер минем. Аны инде бик күп җырчылар да җырлап карадылар. Ләкин мен әйтәр, аны синнән дә әйбәт җырлаучы юк дип. Әле бу ел менә теге Йолдыз авылы янган иде, Әйе. шунда барган ек. Зам губернаторларны да Битте шул. битеп кайттык әле. Үзем шаккатым, теге чыктылар да бии башладылар. Әйе. Теге ул бит әле бер кешенең җырчының энергетикасы буларга тиеш, халыкны тартып нигә биргә чыгарырга да. Әйе, бар инде. Андый җырлар бар менә. Халык җырларыннан да җыр үземне китеп саныйм менә. Иске сарман үземне китереп саныйм иде. Аны шулай әйтәләр, син аны үзеңчә җырлыйсың, бер кешенекне дә ошатмаган дип. Шуңа әлбәттә һәрбер җырчының үзенең йөзе булырга тиеш. Ул җырны алсаң да үзеңнеке кебек итеп, үзеңнең җырың кебек итеп инде үзеңчә җырларга. Әйе, кабатламаска. Әйе. Менә бүгенге көндә җырчы Гөлдәния Хәйруллина нинди хыяллар белән яши? Хыяллар. Тормыш мәшәкатьләреннән тыш. Хыял бар инде, Аллага шөкер әле. Хыялсыз кеше канатсыз кош диләр бит. Шуңа күрә Аллага шөкер әле цель дигән әйбер менә. Максат. Максат та бар әле. Барып җитә алмаган, эшли әле кирәкле хәт эшләнмәгән эшләрем дә бар. Менә шуңа күрә хыялларым күп әле. Алла бирсә, барыбер әле менә яңадан даган Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ташламаса, сольный концертлар куярга да ныклап. Әйе, бирсен. Бирсен Аллаһ, бирсен Аллаһ. Амин дигән шәһәткә туры килсен. Ике арада җөргә, Шаллага кайтасың, Казанга киләсен, авыр түгелме? Бик рәхәт. Гел менә бер авырлыгын да күрмим. Лилия ачулана иде. Ташла, йөрмә, ике арада трассада. Юк, мен әйтәм, ташламыйм. Әйе. Миңа ул рәхәтлек бирә. Бирсен юллар, теге юллар. Әйе, соңгысы гына булмасын. Соңгысы гына булмасын, авыр булса булсын, менә шулай. Гөлдәния ханым, менә шулай гел хәрәкәттә булып, тамашачының яраткан җырчысы булып, матур җырлар иҗат итеп, әле без ишетмәгән җырларыгыз да күптер. Ой, күп. Рөстәм Хәйруллиннан калган җырлар да мираста шактыйдыр әле. Аларны када күп инде, менә 100 җырыннан торган бит инде китап җыйдым. Әйе, әле җырланганнар, җырламаганнар да байтактыр. Бик күп кенә инде артистларга да тараттым, Алла бирсә, шушы китапны инде ясагач презентациясын. Аллаһы бирсә үткәрергә инде менә хыялым иң, чөнки инде ул аны яшәтү безнең бурыч, минеке бигрәк тә, шуңа күрә менә ни гомумән менә татар конгрессына да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә шул Иракларга җибәреп торалар. Ирактагы милләттәшләребез белән очрашабыз. Онсы да менә бик күңелгә рәхәт. Аларның күңелләрен күтәреп, аларның иҗатлары белән, тормышлары белән танышып, алар бездән инде үрнәк алабыз, өйрәнәбез диләр. Шуңа күрә бик рәхмәтлемен. Менә бүген сез мине чакырдыгыз, бөтен дөньяга күрсәтәсез. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Шулай исән сау булып, очрашулар булып торсын. Күрешүләр булып торсын, яңа җырлар туып торсын. Һәм әни өчен, хатын-кыз өчен иң зур нәрсә ул инде бала. Оныкларыгыз да, кызыгыз да, гомумән сезне шатландырып кына торсыннар. Амин инде, Лилиягә да уңышлар телим. Ул миннән дә күп эшли. Әйе. Шуңа күрә, гомумән кайгы хәсрәтсез илләребез тыныч булып, сәламәт булып яшәсәң, иҗат итәргә була. Амин, шулай булсын. Амин, сезгә дә уңышлар. Очрашулар беренчесе булса да, соңгысы булмасын. Амин, рәхмәт. Бүгенгә менә шулар
Hörmәтле тыңлаучыларыбыз, бүген безнең студиябызда Татарстанның атказанган артисты Гөлдәния Хәйруллина булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булашам.